өзүбүздүн экспертлар, өзүбүздүн окутуучулар биз инде барыбызда окуган ушу WorldSkills движенияси боюнча биз ушул Яптан Кореяшевбиз инде һәм инде менә кафелардан да чакырдык экспертларны, независимый эксперт дип атыйбыз инде аларны. Алар инде үз якларында бәйге ясаячаклар. Ушул матур бәйрәм белән кутлыйсым килә. Иң беренче чиратта сезгә, хөрмәтле шушы конкурста катнашучылар, иҗади уңышлар телисем килә. Барыгызга да без инде карап чыктык. Бик матур иттереп пешеренгәнсез. Иртән иртүк сәгать 3:00-4:00 торганнар, әзерләнгәннәр, бисмилла итеп пешергәннәр, әзерләгәннәр. Шуңа күрә сезгә чын күңелдән бу уңышларны теләп калабыз. Меня зовут Латифуллина Ланыш Радифовна. Я участвую в конкурсе первый раз. Спасибо организаторам, что пригласили нас. Представляю готовое блюдо рулет из говядины с сухофруктами. Менің исемім Масило Эрназарова. Мен бұл конкурсқа бүгін бірінші тапқа қатнашам. Мен бек шатмын қатнашуыма. Менің конкурсқа келген блюдом тұтырылған шүке. Балығымнан енді әзірлесі блюдом конкурсқа отбивной курицы. Бұл конкурсқа қатнашқаныма бек шатмын. Һәм шушы конкурсны оештырушыларға рахметімді айтқым келеді.